Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Benim en yaratkan dersim o tügü dersim. Biz anda tigirge öğrenəbiz. Biz koyanlar yaşadık, hem gaile yaşadık. Anda bizning barda eti, eni kız, hem bebi. Cumğa günü biz tortlar yaşayız, hem şulaytır biz pechenyeler yaşadık, hem konfetler. İxlas üzerindəki oxutu şuna negizlənə, ol en birinci Allahı Teala'dan qorxu. Ham şundan soň indi şuna qarata dini tərbiyə beru. Malaylar indi məktəbdən soň mında kilələr. Mında kilgəndən soň şey işib alabız, ham indi şey işkəndən soň dərslərini başlayırız. Bu üzək bizning 2012 yılның sentябреннән эшли башлады. Şul gündən başlap min yerim bu İxlasda Allah Teala'm yardımı bilen büyük küp eyberler ilerlerge nasip buldu. Hazırdaki günümde min büyük bəxtlimin şunday yaxşı okutucular okutkanına itaatli, tevfikli, mihribanlı bularga iretti. Ya Rabbim Allah Teala'ma büyük şatman min şunday jirde bulganıma. Иң беренче бүлек булып, начар күрүче һәм бөтенләй күрмәүчеләр белән эш тора. Аларның яшәү шартлары белән танышу, тормышта кирәк вакытта матди һәм физик ярдәм күрсәтү безнең бурычыбыз. Киләчәккә өметләрен сүндермичә, ышаныч белән яшәүдә ярдәм итү. Традицион ислам кануннары белән таныштыру, изге Коръәнгә мәхәббәт тәрбияләү, сүрәләр ятлау, булар барысы да безнең эшебезгә керә. Шушында килгәнче үк намазда булсам да, минем күзләрем нашанмагач, бик нык кайгырган идем. Аллаһ Тәгаләдән сорадым: "Я Раббим, Аллаһ, миңа хәерле гыйлемнәр алырга ярдәмеңне бир. Мине Коръәннән аерма" дип. Әлхәмдүлилләh, шушы Ихлас үзәгенә мине чакырдылар. Әлхәмдүлилләh, менә ничә ел буе, 6нчы ел уже шушында хәерле, файдалы гыйлемнәр алабыз. Әлхәмдүлилләh. Аллаһка ялварып яклау һәм яшәү көче табу аларга ярдәм итә. 50 хатын-кыз һәм 20 ират сукырлар җәмгыяте әгъзалары һәр шәмбе Ихласта кунакта булалар. Тәмле ашлар белән сыйланалар, үзара аралашалар. Бuna 2 yıl indi İxlasqa yürüyüz. Bik yaxşı, bik aşık karşılarlar, yardım ederler. Üzüyündeki şekilde bik yaxşı indi. İhtiram bütün dilde şistalık, bıhtalık, şey işemiz, yığılışıp, söyleşemiz. Аралашыр, сөйләшер кеше булмау иң зур проблема диләр алар. Һәм менә шушы очрашуларны һәр атнада көтеп алалар. Икенче зур бүлеге булып 5-6 яшьлек кыз балаларының хәдия дип аталган рухи әхлакый тәрбия бүлеге тора. Ул үзенең эшен 2016 елның сентябреннән башлап җибәрде. Безнең максатыбыз әхлаклы, әдәпле, ислам нигезләрен белгән, Коръән ятларга хирыс булган, уңган, сәламәт балалар тәрбияләү. Чиккән матур түбәтәен менә кемдә тукталды. Әйдә бас. Иртәнге зикрләр беләсезме? Кычкырып. Qayyum bi rahmatika asta'iz aslih li shaddi. Зикрләр кылабыз, бергәләшеп дуга кылабыз. Дугада тормышның бөтен безгә нәрсә кирәкле, бөтенсен Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Һәр бала туганда үзенең сәләте белән туа. Әмма шушы табигатьтән килгән сәләтне без максималь рәвештә үстерергә тырышабыз. Максатларыбызга әкрен-әкрен ирешеп киләбез дип саныйм. Чөнки балалар бирегә бик яратып йөриләр. Хәтта ял көннәрендә әниләр әйтәләр: "Кашан Ихласка барабыз инде" дип ашыктыралар, киләселәре килә. Хәтта кайбер кызлар әйтәләр икән: "Мин Ихласка кунып калырга да ризамын" дип әйтәләр икән. Әтәш кебек кычкыр. Һәм балалар, без нинди хадис беләбез әтәш турында? Әгәр әтәш тавышын ишетсәгез, Аллаһтан аның рәхмәтен сорагыз. Дөреслекдә әтәш фәрештәләрне күрә. Мәктәп яшендәге ир һәм кыз балалар өчен
Коръән укырга өйрәтү һәм ятлау бүлеге тәхфиз үзәкнең 3нче бүлеге булып тора. Дәресләребезнең максаты ислам тәрбиясен бирергә тырышабыз. Һәм инде шушы тәрбия вакытында без инде аларга Аллаһның сүзләрен, Коръәнне укырга өйрәтәбез. Аны укырга, ятларга һәм инде аның буенча гамәл кылып яшәргә. Шушы балаларның кайберләре инде Коръәнне укып бетерделәр, инде күп тапкыр укыганнары да бар. Һәм инде без киләчәктә өметләнәбез шушы балаларыбыздан инде шушы Коръәнне укып кына түгел, инде яттан да белүчеләр дә булыр дип өметләнеп калабыз. Безнең инде дүшәмбе, пәнҗешәмбе көннәре кыз балалар өчен, инде чәршәмбе һәм җомга көннәре ир балалар өчен дәресләр үткәрелә торган көннәр булып торалар. Мин ихласта 1 ел укыйм. Без гарәп хәрефләрен укырга һәм язарга өйрәнәбез. Башта хәрефләрне яза башладык, аннан соң сүзләрне. Шулай ук Пәйгамбәребезнең тормыш юлын өйрәнәбез. Иман дәресләре керә. Ихлас мәркәзендә төрле чаралар үткәрелә. Коръән бәйгесе, сира бәйгесе. Күптән түгел генә без бергәләшеп, минем күп милләтле ислам дигән чарада катнаштык. Миңа ихласта бик ошый, чөнки минем монда бик күп дусларым бар. ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Шушы мәктәп яшендәге балалар өчен дәресләрдән соң килә алмаганнарга якшәмбе укулары да оештырыла. Монда минем дусларым йөри. Монда без ашыйбыз, чәй эчәбез, намаз укыйбыз һәм Коръән укыйбыз. Монда кызык. Шулай ук безнең монда ихлас үзәгендә күптәннән инде төзелеш бара. Балаларга спорт мәйданчыкларын төзибез. Әгәр дә кемнең мөмкинчелеге бар, ул кем ярдәм итәргә тели, балаларыбызга киләчәк буынга, җәмгыятебезгә файда китергә телиләр икән, алар әлбәттә рәхим итсеннәр. Без аларга бик риза, аларны каршы алабыз. Һәм инде алар да теләкләрен белдереп, алар да инде үзләренең көчләрен шушында кертә алалар. Инде коллектив турында да әйтеп китәсем килә. Менә бу ихлас үзәгендә бүгенге көндә штатта безнең 20 кеше тора. Һәр берсе аның үзенчәлекле, һәр берсе үзенә бер кыйммәткә ия дип әйтәсем килә. Менә бүген кыйммәтләрнең инде төрлечә бәяләнүе безгә шунда булган хезмәткәрләр белән мотор итеп эш оештырырга мөмкинлек бирә. Чөнки аларның һәр берсе Аллаһ ризалыгы өчен дип эшли монда. Һәм үзенең инде балаларга булган белемен, тәҗрибәсен үз вакытында мөмкин кадәр бирергә тырыша һәм аңлый. Безнең киләчәгебез алар кулында. Менә шуңа күрә дә ихлас бүген инде безнең балалар белән эшләүгә бик зур игътибар бирә. Әгәр дәген балаларыбызның хәерле булып үсүләрен теләсәк, без аларны монда китерә алабыз. Тәхфиз ишекләре һәр вакытта да ачык, сезне көтеп калабыз.